Башкортстан, һинең куеныңа күпме милләт халык кыйнган, күпме шәхес биклеккә менгән, оскын алып яклы нурыңдан. Бер йондызы уның бөек мостай, бөеклеге таудар артылды. Оның танган алтын калеменнән бундара сәлам язылды. Башкортымның алтын хәзинаһын һәркем ала ашы кулынан. Хабар китеп бергән һәр һүдәнен бар йондызым атлап юлына. Йөреп сыгам барлык картеләрдә, таба бетәм һынау юлдарын. Милләт өсөн янам.